Татарстанда яшьләр арасында профессионаллар тәрбияләү өчен системалы эш алып барыла. Төрле һөнәри өлкәләрдә сәнәгать дизайннан алып кунакчыллык секторына кадәр осталыкны үзләштерүче яшь татарстанлылар яшьтәшләренә үрнәк. Бу хакта Республика президенты Рөстәм Миңнеханов яшь профессионалларның 10-нчы ил күләм чемпионатында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында белдерде. Теманың дәвамы алдагы язмада. Әнә шулай аягүрә каршы алды президентны 70 төрле һөнәргә ия булган яшь буын. Алар арасында сәнәгать дизайны компетенциясендә чемпионатның алтын призеры Сергей Кузнецов та бар. Ул декоратив агач тартмалар модели һәм аның үзенчәлекле бизәлешен онлайн форматта ясау программасын тәкъдим иткән. Без төрле форматлар белән тартма дизайны проектын ясадык. Күрәсең, жюригә заманча матур итеп бизә ушаган. 10-нчы яшь профессионаллар милли чемпионаты финалы сентябрьдә Саранскида узды. Финал ярышларында килеп тә онлайн катнашу мөмкинлеге дә бар иде. Татарстаннан 96 конкурсант катнашты. Республика регионнарның гомуми медаль нәтиҗәләре буенча 2нче урын алды. Ә тулаем алганда Татарстан 101 медаль яулады. Смотрели, допустим, асимметрию людей, спины. Безнең компетенциядә гәүдә төзлеге, дөрес атлау, йөрү, хәрәкәт итүгә бәя бирелде. Шуннан чыгып кимчелекләр төзәтелде. Сезнең һәр медалегез Татарстанның уңышы. Республика алга табада яшь профессионаллар хәрәкәтенә ярдәм итеп кенә калмый, ә аны югары стандартлар дәрәҗәсенә үстерү, тагын да күбрәк гамәлгә кертү бурычын куя дип белдерде Татарстан президенты. Сегодня в условиях проведения специальной военной операции очень важно, чтобы каждый на своем месте ответственно относился к своему делу и выбору, обеспечивал общий результат, а значит победу России. Только вместе мы сможем справиться с новыми вызовами, стоящими перед нашей страной. Очрашу соңында Рөстәм Миңнеханов яшь һөнәрчеләргә Татарстан президенты һәм министрлар кабинетының рәхмәт хатларын тапшырды. Мөршидә Җиһан, Ралина Абрамова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.